Әнкарада 14 сағат исәнмесез, мөхтәрәм тыңлаучылар. Бүген 2026 елның 20 гыйнвар җомга көне сез турыдан-туры эфирда Төркия Авазы радиосының татар телендәге тапшыруларын тыңлыйсыз. Безнең программа 19 метрлы кыска дулкынның 15360 кГц яшьлыгыннан 42 дәрәҗә көнчыгыш юнәлешендәге Түрксат 3А һәм Түрксат 4А иярченнәре белән 3 тапкыр w.trtdinle.com интернет адресы аша һәм кесе телефоннарының TRT-Dinle таңла кушымтасыннан Вот-Ис радио каналыннан тапшырыла. Тапшыруыбызның бүгенге чыгарылышында соңгы хәбәрләрдән соң Төрки дөньяның йолдызлары программасы белән кызыклы темалар язмасын тәкъдим итәрбез. Соңгы хәбәрләр белән башлыйбыз. Төркия Тышкы эшләр министры Хакан Фидан яңа оешкан Гази тынычлык шурасы төбәк өчен тарихи борылыш була ала, даими тынычлык өчен шын мөмкинлек бирә һәм фәлестиниләрнең озак дәвам иткән газапларына шик куя ала дип белдерде. Фидан пәнҗешәмбе көнне социаль медиада ортаклашкан язмасында илбашы Рәҗәп Тайип Эрдоган җитәкчелегендә тормышка ашырылган бу керешү Газиның кичектергесез гуманитар ихтыяҗларын канәгатьләндерүне, шулай ук инклюзив һәм тотрыклы тынычлык өчен нигез булдыруны максат итеп куя дип белдерде. Хакан Фидан шулай ук Швейцарияның Давос шәһәрендә узган Гази тынычлык шурасы шартнамәсенә кул кую тантанасында илбашы Эрдоган исеменнән катнашуын җиткерде. АКШ илбашы Дональд Трамп якын көнчыгышта яңа конфликт теләмәвен әйтсә дә, АКШның Иранга таба зур күләмдә диңгез көчләре җибәрүен игълан итте. Трамп пәнҗешәмбе көнне Давостан Вашингтонга кайтканда очкышында журналистларга ясаган белдерүендә саклык чарасы буларак Иран тирәсенә күп санда кемәләр урнаштырылуын әйтте. Трамп моны зур күләмле диңгез флоты урнаштыру дип атап, теләсә нинди сценарийга әзер булуларын белдерде. Кремль, АКШ, Украина һәм Русияның Берләшкән Гарәп Әмирлекләрендә сөйләшүләр үткәрергә килешүләрен игълан итте. Бу карар Мәскәү конструктив узды дип бәяләгән Русия дәүләт башлыгы Владимир Путин һәм АКШ вәкиле Стив Витков арасындагы элемтәләрдән соң кабул ителде. Соңгы айларда Украинадагы сугышны туктату тырышлыклары көчәйсә дә, аеруча җирне контроль итү һәм сугыштан соңгы мөмкин булган килешү кысаларында Мәскәү һәм Киев арасында тирән каршылыклар дәвам итә. Кремль сүзләренчә, Витков һәм Путин арасындагы соңгы очрашу Мәскәүдә узды һәм җомга иртәсенә кадәр дәвам итте. АКШ илбашы Дональд Трамп Авропа илләрен АКШның сәүдә яки куркынычсызлык сәясәтенә җавап итеп, Америка акцияларын һәм облигацияларын сатмау турында кисәтте. Мондый адымга Вашингтонның көчле җавап кайтарачагын әйтте. Трамп пәнҗешәмбе көнне Fox Business каналына биргән интервьюсында, әгәр Авропа мондый адым ясаса, АКШның кискен җавап бирәчәген белдерде. Ул шулай ук җитәкчелегенең потенциаль икътисади каршылыкларда өстенлеккә ия булуына ышануын җиткерде. Газида Израиль уты нәтиҗәсендә һәлак булган 5 яшьлек Фәләстин кызының соңгы мизгелләреннән илһамланып төшерелгән Хинд Раджабның тавышы фильмы иң яхшы халыкара нәфис фильм номинациясендә Оскар премиясына тәкъдим ителде. Тунис режиссеры Кайтер бин Хания төшергән фильм 2024 елның 29 гыйнварында Гази шәһәрендә гаиләсенең машинасы Израиль армиясе тарафыннан ут астына алынганнан соң машина эчендә калган Хинд Раджабның чын хикәясен аңлата. Фильмның үзәгендә Хиндның үлеме алдыннан Фәләстин кызылаена шалтыратуы урын ала. Анда аның ярдәм сорап өметсез ялварган чын тавышы язылган. Төркия авазы дулкыннарында соңгы хәбәрләр тыңлыйсыз. Япония хөкүмәте башлыгы Санаи Такаити Түбән палатаны таркатып 8 февральдә узачак вакытыннан алдагы гомум сайлауларга юл ачты. Бу турыда Киото хәбәр агентлыгы белдерде. Такаитиның кабинеты җомга көнне 465 урынлы вәкилләр палатасының таркатылуын раслады. Бер партия яки коалиция хөкүмәт башлыгын сайлата алсын өчен 2 палаталы Япония парламентының Түбән палатасында кимендә 233 урынга ихтыяҗы бар. Хөкүмәт башлыкларының Түбән палатаны таркату вәкаләте булса да, моның гадәти канун чыгару дәвренең башында ук башкарылуы соңгы 60 елда күрелмәгән хәл. Палата таркатылуының игълан ителүе белән сайлау алды кампаниясе фактик рәвештә башланып китте.
Такаити бу карарын 2025 елның октябрендә башланган хөкүмәт башлыгы һәм шул ук айда төзелгән яңа хакимият коалициясе өчен халыктан турыдан-туры вәкаләт таләп итү зарурлыгы белән аңлатты. Либераль демократик партия һәм Япония яңарту партиясе тарафыннан төзелгән коалиция Түбән палатада катгый булмаган күпчелеккә ия, ә Киңәшчеләр палатасында ашчылыкта калуын дәвам итә. Ләкин Түбән палатаны тартканнан соң сайлауларга нибары 16 көн калуы сайлаучыларның сәясәт тәкъдимнәрен бәяләү өчен бик аз вакыт калдыруы сәбәпле тәнкыйтьләнде. Түбән палатада моннан алдагы сайлаулар 2024 елның октябрендә үткәрелде. АКШ башы Дональд Трамп Канада дәүләт башлыгы Марк Карнига яңа төзелгән тынычлык шурасында катнашу чакыруын кире алды. Трамп Truth Social платформасында бу хат тынычлык шурасының Канадага ясаган чакыруын кире алуын күрсәтүче рәсми документ булып хезмәт итсен дип язды. Карни бу атнада АКШ җитәкчелегендәге дөнья күләм тәртиптәге кубу турында әйткән сүзләре белән халыкара игътибарны җәлеп итте. Шулай ук аның хөкүмәте Трамп тарафыннан дөнья күләм конфликтларны туктату максаты белән төзелгән бу структурада катнашу өчен акча түләмәячәкләрен белдерде. Трамп яңа халыкара структураның башлыгы буларак үз-үзен билгеләп, Тынычлык шурасын рәсми рәвештә танытты. Дөнья лидерлары Тынычлык шурасының имза тантанасы өчен пәнҗешәмбе көнне Швейцариянең Давос шәһәрендә Бөтендөнья икътисади форумы кысаларында очрашты. Трамп тантана вакытында шураның төзелүен игълан итеп, имзалардан алда чыгыш ясады. Башта Гази сызыгындагы утны туктату һәм геноцидтан соңгы яңадан төзекләндерү эшләрен күзәтү өчен уйланган бу инициатива соңрак дистәләрчә ил чакырылган зуррак халыкара конфликтларны чишү оешмасына әверелде. Чакыру кабул иткән илләр арасында Төркия, Сугуд Гарәбстаны, Пакистан, Берләшкән Гарәп Әмирлекләре, Бахрейн, Иордания, Катар, Мисыр һәм Маҗарстан бар. Башка катнашучы дәүләтләр арасында Марокко, Индонезия, Косово, Казакстан, Үзбәкстан, Вьетнам, Аргентина, Әрмәнстан, Азәрбайҗан һәм Беларус бар. Үткән атнада Ак йорт Газиның идарәсе өчен төзелгән Милли комитетның ризалыгы белән Тынычлык шурасының төзелүен ачыклады. Бу комитет Газидәге күчеш дәврен җитәкләячәк 4 структураның берсе булды. Пәнҗешәмбе көнне ачыкланган мәгълүматларга караганда, Төркия Җумһурияте Үзәк банкының рәсми халыкара резервлары 16 гыйнварга беренче тапкыр 200 миллиард доллардан артты. Банк хәбәр итүенчә, резервлар 4,6%-ка, ягъни 9 миллиард 100 миллион долларга артып, узган атнадагы 196 миллиард 100 миллион доллардан 205 миллиард 200 миллион долларга җитте. Конвертацияләнә торган чит ил валютасы резервлары аннан элекке атнага караганда 6,7%-ка артып, 76 миллиард 400 миллион долларга күтәрелде. Банкның алтын резервлары шул ук чорда 3,7%-ка артып, 121 миллиард доллар тәшкил итте. Төркия финанс министры Мәхмәт Шимшәк гамәлгә ашырылган программа ярдәмендә тулайым резервлар якынча 107 миллиард долларга артып, 205 миллиард 200 миллион долларга җитте дип белдерде. Свопларны исәпкә алмаганда, чиста резервларның артуы 139 миллиард 300 миллион доллар тәшкил итте. Без халыкара стандартларга туры китереп, резервлар җитәрлелегенә ирештек дип язды Шимшәк социаль медиа платформасында. Ул шулай ук 143 миллиард долларлык шартлы йөкләмәләрдән чыгу процессын тәмамлауларын һәм моның валюта позициясендә барлыгы 280 миллиард доллардан артык гомуми яхшыруга китерүен әйтте. Макрофинанс тотрыклылыгының ныгуы безнең куркыныч премиясын киметүгә сизелерлек өлеш кертә һәм икътисадыбызны шокларга каршы чыдамлы итә дип өстәде Мәхмәт Шимшәк. Мөхтәрәм тыңлаучылар, сез Төркия авазы дулкыннарында соңгы хәбәрләр белән таныштыгыз. Исәнмесез, мөхтәрәм тыңлаучылар. Африка кыйтгасына карата 100 еллар буе дәвам иткән сонга сукмау төгәлләнәме? Бу сорауга җавап эзләгәндә бүген сезгә ясалма зиһен мәйданында читкә тибәрелгән Африка телләре өчен барлыкка килгән яңа көрәш һәм өмет турында сөйләячәкбез. 2016 елда Google җитәкчесе Сундар Пичай сүз биргән иде. Ясалма зиһеннең мәгълүматны телгә карамыйча һәр кем өчен дөнья күләм ирешелә алучы хәлгә китерәчәгенә ышандырды.
Ул вакыттан бирле бу вәгъдәне кабатлаган саен дөньяның һәр тарафында яшәүче кешеләрнең өметләре артты. Технология тел киртәләрен ашачак, һәркем мәгълүматкә бердәй ирешәчәк. Ләкин Африкадагы 2000-нән артык телнең һәрберсендә сөйләшүчеләр өчен бу вәгъдә әле һаман ерактагы хыял. Шул санга күз салыйк. Дөнья күләмендә атнада 800 миллион актив кулланучысы булган ChatGPT 94 миллионнан артык нигериялы сөйләшә торган Хауса телендә язылган җөмләләрнең бары 10-20% гына таный ала. Бары 10-20% уйлап карагыз. Yoruba, Igbo, Swahili һәм Somali шикелле миллионнарча кеше сөйләшә торган башка Африка телләре белән дә шул ук хәл. Нигә шулай соң? Бу кадәр күп кеше куллана торган телләрне заманның иң көчле ясалма зиһен чаралары нишләп игътибарсыз калдыра? Җавап тикшеренүчеләр чыганак аз дип атаган вазгыятьтә ята. Чыганак аз сүзе бу телләрдәге интернет сәхифәләр, китаплар һәм транскриптлар шикелле онлайн материалларның кытлыгына ишарә итә. Күпчелек зур тел модельләре текстларны өйрәнү һәм төзү өчен зур күләмле цифрлы мәгълүматларны куллана. Ләкин бу мәгълүматларның күпчелеге инглиз телендә яки көнбатышта киң таралган берничә телдә генә бар. Берклейдагы Калифорния университеты тикшеренүчесе Хеллина Хайли Нигатуның сүзләре хәлне ярып сала. Безнең алгарыш күрсәткечләре һәм тикшеренүләр программасы көнбатыш телләре өчен яраклы булган нәтиҗәләргә нигезләнгән. Һәм ул шуны өстәп әйтә: Африка телләре аз чыганаклы категориясенә керә һәм гадәттә читкә тибәрелә, яисә кертелсәләр дә системалар бу телләрдә начар нәтиҗә күрсәтә. Туктагыз әле, бу бары техник проблема гына түгел, сәүдә стимуллары, систематик субъективлык һәм чыгым проблемалары да бар. Африка тел базарларыннан алыначак икътисади керемнәр шикләнгән булганлыктан, ширкәтләр бу телләргә карата ясалма зиһенне үстерү өчен вакыт һәм ресурслар бүләргә бик теләми. Тагын да яманрагы, тикшеренүләр шуны күрсәтә: популяр ясалма зиһен чараларында латин әлифбасын кулланмаган телләр инглиз яки француз теленә караганда кыйбатракка төшә. Ягъни түләү мөмкинлеге иң түбән булган кулланучылар бер үк күләмле текстны эшкәртү өчен күбрәк түли һәм гадәттә ышанычлы булмаган нәтиҗәләр ала. Тик яхшы хәбәрләр дә бар. Африканың цифрлы мөстәкыйльлеге өчен яңа чорны башлап җибәрүче инициатива тормышка ашырыла. Гейтс вакыфыннан алынган $2,2 миллион грант белән финансланган Африканың яңа тавышлары проекты. Проект бүгенгә кадәр берничә Африка теле өчен иң зур ясалма зиһен белән туры килүче тел базасы булдыру инициативасын гәүдәләндерә. Кыйтга күләмендәге тикшеренүчеләр эшне үз кулларына алган. Силикон үзәнлегенең игътибарын үзләре ягына җәлеп итүне хәзер көтмиләр. Нигерия, Кения һәм Көньяк Африкада 18 телдә 9000 сәгатьлек сөйләм теркәлә һәм алар цифрлы мәгълүмат җыелмаларына әйләндерелә. Нигерия фәннәре турында мәгълүмат ширкәтенең технология мөдире Ифе Адебара моның бик кызыклы булуын әйтә. Бу телләрне модельләштерү нинди яхшырулар китерәчәген һәм моның Африка өчен тел технологияләре эшләүче барлык җәмгыятьләргә ничек ярдәм итәчәген күрү чыннан да дулкынландыргыч. Африканың яңа тавышлары методикасы нигездән аерылып тора. Көнбатыш технология ширкәтләре шикелле хәзергә санлы эчтәлектән этәргеч алу урынына турыдан-туры төрле җәмгыятьләр белән элемтә төзиләр. Кениядагы Масeno университетында санлы тел гыйлеме белгече булган һәм проектның Кениядагы төркем лидеры Лилиан Уанзаре хезмәттәшләренең төрле кешеләргә рәсемнәр күрсәтеп, аларны үз туган телләрендә тасвирлауларын сорый. Чын, көндәлек тел кулланылышы иң мөһиме. Бу проект техник уңышлардан тыш фәлсәфи үзгәрешне дә гәүдәләндерә. Күпчелек технология ширкәтләре Африка телләренә икенчел мәсьәлә буларак караса, бу инициатива белән әлеге телләр махсус ресурсларга һәм белгечлеккә лаеклы төп объектка әверелә.
Масахане шикелле оешмалар Африка телләре африкалылар тарафыннан һәм африкалылар өчен үстерелгәндә нинди уңышларга ирешеп булуын күрсәтә. Бу җәмгыятьләр үз инициативаларын алып ясалма зиһеннең киләчәген үз шартлары буенча формалаштыра алуларын исбатлый. Алар кемнең тавышы ишетеләчәгенә силикон үзәнлегенең карар бирүен көтеп торырга кирәкмәвен күрсәтә. Африканы 100 еллар буе арткы планга чигерү бәлки әле төгәлләнми, тик үзгәрешләр башланды һәм бу юлы үзгәрешләрне Африка халкы үзе ясый. Тыңлавыгыз өчен рәхмәт. Киләсе бүлемдә очрашканга кадәр исән-имин булыгыз. Төрки дөньяның йолдызлары. Мөхтәрәм тыңлаучылар, Төрки дөньяның йолдызлары язмасының бу бүлемендә сүз төрки суфичылыкның танылган шәхесләреннән Йосыф Хәмәдани турында барачак. Йосыф Хәмәдани төрки дөньяның исламлашуын һәм Анадолу җирләренең кабат төркләшүен тәэмин иткән суфичылык юнәлешләре ясәвилек белән Нәкышбәндиянең әйдәп баручыларыннан берсе. 11 гасырда яшәгән бу олы суфи үзенең төшенчәләре һәм әзерләгән шәркәтләре белән ислам дөньясында тирән эз калдырган. Бу дәрәҗәле шәхес бигрәк тә төрки суфи буларак игътибарны җәлеп итә. Аның тормышы төрки ислам фәлсәфәсенең әһәмиятле үрнәге булып, киң географиягә таралуына зур өлеш кертә. Йосыф Хәмәдани 1048 елда Хәмәдан шәһәрендә туа. Ул чакта Хәмәдан Сәлҗуклы дәүләтенең карамагында була һәм төрекләр күпләп яшәгән җирлек санала. Йосыф Хәмәдани гаиләсе төрки кавымнан була. Бу исә аның төрки һәм ислам кешелеген ныгыта. Хәмәданиның төрки чыгышы аның ислам дөньясында, аеруча Төркстан географиясында суфилык төшенчәсенең киң таралуында мөһим роль уйный. Яшь чакта ук гыйлем алуга бирелгән Йосыф Хәмәдани бигрәк тә хәдис, фикх һәм кәлям өлкәсендә зур белем ала. Аның беренче белем алуы Хәмәданда башлана. Аннан соң ул Багдадка күчә һәм ул вакытның мәшһүр галимнәреннән дәрес ала. Багдад ул чакта ислам дөньясының мөһим гыйлем үзәкләренең берсе була һәм анда алган белемнәр Йосыф Хәмәданиның суфичылык юлына нигез әзерли. Йосыф Хәмәданине башка галимнәрдән айырып торган төп үзенчәлек аның суфичылык белән кызыксынуы. Традицион ислам гыйлеменә бирелгән булса да, ул шул вакытта суфичылык белән тыгыз мөнәсәбәт урнаштыра. Багдадта яшәгән чорында ул Абдулкадир Гейлани кебек зур суфилар белән бергә була һәм алардан тәэсирләнә. Аеруча хәлвәт, ягъни ялгыз калу, кешеләрдән читләшү, үз эшенә бикләнү белән игътибар җәлеп иткән Хәмәдани кешенең эчке дөньясына юнәлеп, Аллага якынлашуга нигезләнгән аңлаешны үз итә. Суфичылык юлында Хәмәданиның иң мөһим өлешләренең берсе шәкертләренә калдырган гыйлем һәм рухи мирас. Йосыф Хәмәдани тормышының мөһим өлешен Төркстан җирләрендә үткәрә. Ул бу төбәктә вәгазьләр биреп, суфилык әңгәмәләре белән төрки халыклар арасында исламны тирән тарата һәм аларның рухи дөньясын формалаштыра. Аның тәэсире ул яшәгән чор белән генә шикләнмичә, йөзләрчә ел дәвамында төрки суфичылыкта сизелә. Хәмәданиның суфичылык төшенчәләре төрки җәмгыятьләренең ислам белән бөтенләшү барышында зур роль уйный. Исламны ышану системасы гына түгел, яшәү рәвеше итеп кабул иткән Хәмәдани кешеләрнең шәхси һәм иҗтимагый тормышын үзгәртә. Ул бу яктан төрки мәдәниятының ислам кыйммәтләре белән кушылуына ярдәм итә.
Юсуф Хамадани 1140 елда Мервтә вафат була. Аның кабре бүгенге көндә Төркмәнстанда Мервкә якын Байрам Али дип аталган җирлектә урнашкан. Юсуф Хамадани ике мөһим суфичылык юнәлешенең барлыкка килүенә үзе әзерләгән ике танылган хәлифә белән нигез сала. Әхмәд Ясави һәм Абдул Халик Гөҗдүвани иң танылган хәлифәләр. Бу хәлифәләр төрки дөньяга тирән йогынты ясаган Ясавилек белән Нәкышбәндия юнәлешләре өчен бик мөһим шәхесләр. Аның рухи мирасы бигрәк тә Үзәк Азия һәм Анадолу җирләрендә тәэсирле булган. Хамадани суфи лидер гына түгел, шул ук вакытта төрки ислам цивилизациясының мөһим вәкиле дә. Юсуф Хамадани төрки ислам суфичылыгының әйдәп баручы шәхесләренең берсе буларак ислам төшенчәсенә теоретик һәм практик өлеш кертә. Төрки асыллы суфи булуы аның суфичылык аңлаешының Урта Азия һәм Анадолу кебек төркиләр күпләп яшәгән төбәкләрдә тәэсирле булуына мөмкинлек бирә. Хамадани үзе әзерләгән шәкертләр һәм рухи тәгълиматлары белән ислам тарихында мөһим шәхесләрнең берсе буларак истә кала. Аның тормышы һәм уй-фикерләре, төшенчәләре ислам һәм суфичылык тарихын аңларга теләүчеләр өчен алыштыргысыз чыганак. Мөхтәрәм тыңлаучылар, Төрки дөньяның йолдызлары тапшыру тизмәбезнең бүгенге чыгарылышында халыкара мөнәсәбәтләр белгече Җәмил Дуач Ипәкнең төрки ислам суфичылыгының әйдәп баручы шәхесләреннән Юсуф Хамадани турында сүз алып бардык. Киләсе тапшыруда күрешкәнгә кадәр исән, имин булыгыз. Төрки дөньяның йолдызлары. Мөхтәрәм тыңлаучылар, Төркия Аваз радиосының татар телендәге тапшырулары шушының белән ахырына якынлашты. Әлегә без сезнең белән саубуллашабыз, эфирда киләсе очрашуга кадәр.